Bizim yaqtın halkı elegelikten bik dertli buldu o. Bik ongan buldu. Buna bizim yapar oldu 2 tapqırına vıdın xağa barıp qaytdı bit oңuştары üçün. Şundan hoң Ерғамынға bizim avıldың teatrla bulatırgayны. Ол шул тилин гүрләп торды biz үткән вакытта. Авылдар күп, ләкин ғәзиз миңә, дим ярында яткан япарым. Güzellerden güzel минең авыл кайым, һиңә багышлайым ярдарым. Япарым туган авылым, япарым атам йорты, япарым надлы ярым, нәселем киләсәге, япарым надлы Паратай бисмиллахын айтып, һиңә нигә талган сагындам. Зирәклеген, уңганлыгын өстәп, мирас иткән безнең буынга. Япарым туган авылым, япарым атам йорты, япарым надлы Кеуе, һине данлап йырдар йырлаймын. Кайда китәм, һине һагынып кайтам, янтыягым ямле япарым. Япарым атам йорты,